Акыллы сүз алтыннан кыйммәт. Ул татар музыкасының бүгенге аксакалы. Ул һәр вакыт бер юлы 3-4 эштә хезмәт куйган. Заманында Илһам Шакировка фольклор музыкасы ансамбле белән бер генә ел җитәкчелек итеп карармын дип вәгъдә бирә. Нәтиҗәдә 20 ел вакыт узып та киткән. Хәзер ул татар халкының фольклор музыка мирасын туплау белән мәшгуль. Бик мөһим һәм кирәкле эш, килешәсезләр. Зирәк аксакал кунак ачыктан-ачык әңгәмәгә әзер. Серләре начармы милли мирас туплаучы? Хәзер беләбез. Әйдәгез. Рәхим итик. Тапшыруны төшерүдә күрсәткән ярдәме өчен Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясенә рәхмәтебезне белдерәбез. Ачыктан-ачык әңгәмәне икенче өлешенә әйләнеп кайтабыз. Исегезгә төшерәм, бездә бүген кунакта дахи шәхес Айдар абый Фәйзрахманов. Айдар абый, кабаттан хәерле көн. Хәерле көннәр. Икенче өлешне шундый бер сүзләрдән башлыйсым килә. Кешене бәхетле булырга өйрәтеп булмый, ләкин аны бәхетле булырлык итеп тәрбияләп була. Александр Сергеевич Пушкин. Без сезне беләбез. Бик бәхетле гаиләгә ия кешесез. Һәм бу бик зур бәхет. Чынлап та 2 кызыгыз, 4 оныгыз бар. Ничек үзеңнең варисларыңда бәхетле кеше тәрбияләргә, Айдар абый? Менә Ильяс, мин инде үзем алган тәрбиягә таянып, үземне гаилемдә шулай төзәргә тырыштым. Аны гаиләне бит инде конструкция итеп, йорт төзегән шикелле итеп төзеп булмый, ул синең күңел халәтең. Син нинди, синең гаиләңдә шулай. Менә мин соңгы шушы берничә айларда үземнең үткән юлымны барлап, бик зур китап тупладым. Әле ул китап дөнья күрмәгән, чөнки аның әле шикләсе мәсьәләләр бар. Ул китап «Юлым белгән армас» дип атала. Бик матур исем. Менә «Юлым белгән», монда инде минем әйтик 6-7 айлыгымнан менә бүгенге 67 яшыма кадәр булган бөтен тормыш юлым бәйнә язылган. Монда минем балачакта алган тәрбиямдә, һәм мин шушы балачакта алган тәрбиямне үземнең халисәм аша табып, үземнең балаларыма бирдем. Менә бүгенге көндә минем 2 кызым, 2 киявем, 4 оныгым бар. Бу яктан мин әлбәттә бик бәхетле. Бердән-бер минем бүген күңелемне бераз төшергән әйбер ул минем халисәмне югалту. Әмма бөтенебездә бу фани дөньяда без мәңгелеккә килмәгән. Шуның өчен аны якты истәлеге белән менә шушы балаларымны алга таба матур дөньяга әйдәп, оныкларымны мин нәрсә әйтәсем килә, менә тагын бер кат әйләнеп кайтам үзебезнең татар теленә, үзебезнең татар дөньясында. Минем оныгымның әле кичкенәсенең теле ачылмаган, әмма аннан алдагысы икенче кызымның оныгым Рафаиның теле инде ачылып килә, татар теле белә дә, һәм шул ук вакытны инглиз теле белә дә. Монда яшиләр, әмма чөнки гаиләдә бала дөнья күләм дәрәҗәдә фикер йөртәсен аралаша өчен әтисе белән әнисе инглизчәсе яшкәлиләр. Әмма бала безнең белән инде без кергәндә гомумән татар теле. Менә бу 2 тел аларга салына, рус телен ул безнең җәмгыятьтә аралашканда үзеннән үзе өйрәнә. Мин 4 классны татар мәктәбендә бетердем. Һәм 5нче класска мине рус мәктәбенә бирделәр. Арчага беренче дәресләремдә минем яныма малайлар киләләр, минем яныма кызлар килә. Минем бер генә җавап, мин 3-4 генә сүз беләм, я по-русски не знаю. Рус мәктәбенә укырга менгән җегет. Я по-русски не знаю, әмма ләкин инде мин 6-7 классларда мин инде чын мәгънәсендә ударны кием. Минем эшләрем дә юк, 1-2 генә 4лем бар иде. Изаминнарны гел 5легә биреп бетердем рус мәктәбендә. Хәтта ки литература дәресләрендә шигырь сөйләгәндә Галина Николаевна мине мисал итеп куядыр я. Менә шигырьне Айдар Фәйзрахман, менә Айдар кебек сөяргә кирәк. Мин Пушкиннарны, Лермонтовларны шундый дәрәҗәдә сөйлидерим, һәм шул халәтем менә минем бүген инде үзебезнең татар шигъриятендә дә килеп керде. Шуның өчен балаларда мин гел әйтәм, менә тәрбиядә иң мөһим әйбер ул сез ана телендә гаиләдә аралашырга тиеш. Әгәр дә гаиләдә ана телендә аралашып татар мөхите салынган икән, бала һәр вакытта да беренчедән ул татарлы була, икенчедән ул татар кебек итәкатьле була, өченчедән ул үзенең милләте белән горурланып яши торган кеше була. Бу әйберләр аның бөтен гомеренә, бөтен кыйбласына салынган әйбер була.
Менә минем теләкләрем шулай. Шуның өчен балаларыгызга татарлыкны, шушы менә миллилекне үзегезнең гаиләгездә бирегез. Сез Айдар абый һәр көнне кешеләр белән эшлисез. Инде кешеләргә үз ара аңлашу ул иң зур кыйммәтләрнең берсе. Кайвакыт бит кешеләргә аңлашу гына түгел, нәрсәдә булса килешү турында да ниндидер бер аерым нәтиҗәгә килү бик килешәсездер, бик кыеннан авырдан бирелә. Сез тулы бер зур коллектив белән идарә итәсез. Һәм ул коллектив белән югары нәтиҗәләргә дә ирешергә кирәк. Сезне нәрсә илһамландыра алар белән эшләргә һәм аларны зур уңышка илһамландыру өчен нәрсә эшләргә тагын? Ильяс, моның бuna яна төп ние, менә мөгаен, наверное дип күрәсең, менә рус мәктәбендә укыган чагылып китә. Мөгаен дип әйтмим, наверное дип әйтеп куям бит кай вакыт. Без аны инде куллануга кергән ул безнең. Әмма дә ләкин мин әйтәм шәхси мисал. Менә мин аларга җитәкче буларак үземне мисал итәм. Мин алар яна хәмер тотып, теләсә нәрсә сөйләп, анекдот сөйләп утырсам, эшкә килеп, әлбәттә аларында мөнәсәбәте бу эшкә карата шундый булыр иде. Әмма мин алардан нәкъ үзем нинди минем коллективымда, минем төркемемдә шушындай. Аннарсы кешеләргә, менә сине белән без аралашабыз, Ильяс. Син күреп торасың, мин сиңа бөтен күңелем белән, бөтен җаным, тәнем белән, мин сиңа бары тик яхшы тойгылар белән генә мөрәҗәгать итәм. Чөнки башкача була алмый. Безнең ансамбль кысаларында да, төркем кысаларында да нәкъ шушы әйберләр салынган. Мин төркемдә балалар белән һәрберсе мин аларның балаларын дип, менә игътибар иттеңме? Балаларын дип, мин аларга артистлар син тәгән фәлән дип индәшми, балаларым алар чөнки минем беренчедән балаларында да яшьләр, минем кайберләре минем балаларым яшендә, мин аларны нәкъ үземнең балаларыма карата булган җылы хисләрем белән мөрәҗәгать итәм. Аларга мин артистлар дип карамыйм, алар минем балаларым һәм бик мине шатландырган нәрсә ансамбль кысаларында гаиләләр барлыкка килә. Хәзер минем ансамбльдә 5 гаилә. Менә бит ничек Ис китмәле. Мин хәтта берникадәр яучы да хәзер. Мин алар белән әңгәмә тотам. Менә бу җегет әйбәт. Менә бу кыз бик матур бит. Игътибар ит әле. Һәм шуннан кайнаш бер заман карыйм. Айдар абый сөйләнешәбез. Ай, Аллаһ Тәгаләгә рәхмәт сиңа, чөнки гаилә булдыр. Инде гаилә генә түгел, балалар аныклары киләм әйтәм. Алла бирсә менә 25 ел эшләп пенсиягә чыгам да, балаларыгыздан балалар фольклор ансамбле оештырып җибәрәм хәзер. Тоже матур фикер, ул мин алга таба яшәтә торган фикер, Ильяс. Менә шуны кешеләрчә мөнәсәбәт. Иң беренче кешеләр белән эшлисең икән, син үзең дә кеше булырга тиешсең. Кеше дигән әйбер ул синең яшәү рәвешеңдә дә, ул синең хезмәтеңдә дә, ул синең кешеләр белән булган мөгаләмәңдә һәм ул синең әлбәттә нәтиҗәңдә дә. Афәрин. Сәхнә импровизацияның иң югары градусы дигән танылган дирижер Юрий Башмет. Сезнең иҗатыгызның кайсы өлешендә импровизация чагылып уза? Сәхнәдә импровизацияга урын бармы, Айдар абый? Ильяс, сәхнәдә импровизацияга урын кала. Әмма дә ләкин син сәхнәдә импровизация эшләр өчен син шул кадәр югары дәрәҗәдә булырга тиешсең. Синең бөтен әйберең автомат рәвештә барырга тиеш. Минем хәтеремдә, минем күңелем ул бик нык кирип калды. Хайдар Бегишев Пиковый дамыда Герман партиясын җырлады. Бу баш партия. Шушында соңгы 7нче картинада дирижер Фуат Мансуров что наша жизнь дип югарыны тынып куя да, кинәт кенә Хайдар шунда зур гына ни билде, пауза бирде. Тынып калды бөтен опера балет театры. Нәрсә бу? Аннан соң алга таба башлап җырлап китте. Бу искитмәле матур халат булды. Менә бу импровизация. Ул үзеннән үзе Хайдарны менә шушы халаткә керүеннән килеп чыккан импровизация халат. Мин теге тапшыруда баянда уйнап күрсәттем сезгә, импровизация ясап. Менә шушы әйберләр, аннан соң мин соңгы еллары нәрсәне игътибар иттем. Менә сәхнәдә эшләгән вакытны тамашачы шигырьне, шигъриятне, сүзне җырга караганда да матуррак кабул итә. Бөтен дөньясы белә. Ә монда инде шигырьне сөйләгәндә синең импровизациягә мөмкинчелегең бик күп түгел. Ул җыр түгел. Син шигырьне шагыйрь язган кысаларда, әмма монда да импровизациягә урын кала. Син кичкенә генә паузалар ясый аласың, дәшми торасың. Ул фикерең, шигырьдә әйтелгән фикер тамашачыга барып җитәме? Һәм син аны сизәсең. Тамашачыдан сиңа шундый матур җылы хис килә.
Ойдар абый, тамашашың да синең халәтеңдә утырсын өчен. Шулай да ни эшләргә? Синең аны ышандырыр дәрәҗәдә эшләвең кирәк сәхнәдә. Ул синең җырлавыңда да шауларга тиеш. Ул синең хәтта микрофон тотуыңда инде син микрофонны кайдан ничек итеп тотарга белмичә булай җөртәсең икән, биттең. Син инде кайдан инде хәрәкәт ясарга тиеш. Мин хәтта әйтәм балаларга, менә алар сәхнәгә чыга бит, менә сайлап ал, менә монда бер тамашаны сайлап ал, шул тамашачыга мөрәҗәгать ит. Шушы мизгелдә. Бусына мөрәҗәгать ит. Аның белән күзгә күз очраш, аның күңел халәтен сиз һәм алга таба иҗат ит. Ул бик зур әйбер. Тыңлаучыгызны башкаручы итә беләсезме? Аңа мин омтылганда юк, әмма шундук әйтәм, тыңлаучы, әгәр дә ул инде синең халәтеңә кирип сине тыңлый икән, ул инде башкаручы. Ул башкаручы. Син чөнки аның шушы халәтеннән үзеңә көч аласың. Син ул халәтеннән шагылдырып син аны яңадан янәдән кайтарасың. Менә бу бик зур әйбер. Һәм мин аны әйтә торган идем. Мин бу әйберне эстрада җырлаганда куллана торган идем. Җырлыйм һәм җырның эчендә менә шушындый аз гына тынлык һәм шушы тынлыкны тыңлыйдырым. Әгәр тамашачы шушы тынлыкны тыңлый икән, син инде җырыңны беләсең, аны инде алкышларга күмеләсең. Әгәр дә тамашында кемдер берәүсе сөйләшеп утырса, син шушы тынлыкны биргәндә, син тиеш дәрәҗәгә менеп җитмәгән буласың. Мин ансамбль белән дә шушыны Ильяс хәзер эшлим. Мәйтәм, тыңлагыз тынлыкны. Менә монда без тынлык ясыйбыз. Пауза дип аталган музыка телендә. Һәм сез шушы тынлыкны тыңларга тиеш. Тыңлап бетер шушы нине, тынлыкны. Аннан соң дәвам ит. Менә аны хәзер бик матур куллана башлады концертларда Филус Каһиров. Чөнки без бергә эшләдек, менә берничә концерт. Илгиз Мөхетдинов. Бик матур кулланалар һәм тамашачы моны кабул итә. Әйбәт. Менә шушы әйберләр бар. Ойдар абый, сезнең үзегезгә сүзләргә караганда җыр белән нинди хисләрне тапшыру җиңелрәк? Монда җиңеллек, авырлык дигән әйбер юк. Әлбәттә, татарның борынгы озын көйләрен җырлау сәхнәдән бик авыр. Бүгенге көндә аны кабул итеп, аны тыңлый белерлек тамашачысы бик сирәк. Элек әйтәм, менә мин Хәйдәр Бигишев белән бик күп концертлар эшләдем. Беренче елларымда опера һәм балет театрында. Хәйдәргә мин баянда уйнарга бик яратадыр идем. Хәйдәр мине соңгы елларны кочаклап алып, "Ай, Айдар, синең белән җырлаган вакытларымны сагынам." Чөнки безнең күңелебез бер-беребезгә туры килә. Аны Зөһрә Сәхәбиева да бик матур әйтә. Хәйдәр җырлаганда тамашачы җырлап утырадыр. Менә 30 гыйнвар көнне безнең әле яңа гына үткәннәрне барлау дигән концертыбыз узды. Менә шушы концертта халык бик күп халык җырлап утырды. Күп әйберләр. Чөнки бу үткәннәрне барлаганда мин үземнең теге елларны җырлаган "Су буена әнкәй кайтып киләне" Филус Каһиров белән сәхнәдән җырладык. Шундук без җырладык, мин сине шундай сагындымны Айгөл Хәйри белән. Шундук без ишәүләшеп Айгөл Хәйри, Филус Каһиров, мин Шаба поезд Шабаны. Һәм тамашачыларның күңелендә шундай җылы хисләр уянгандыр. Күп тамашачы менә шуны күзләрендә яшьләнеп утырды. Һәм менә шушы концертта күздән яшь чыгарган бер шигырьне мин сиңа Ильяс хәзер һәм тамашачыларга укып китәсем килә. Ул шигырь ул Раиф Файзуллинның "Тәрәзә" дип атала. Әлбәттә мин шигырьләрне дә концертларда менә ниндидер бер музыка фонында укыйм. Чөнки музыка фонында укыган шигырь тамашасының күңеленә әле синең шигырең белән генә түгел, шигъри хисең белән генә түгел, менә шушы музыкаль халәт белән дә барып җибә. Менә хәзер сиңа шушы шигырьне сөйләп китәм һәм тамашачыларга да Раиф Файзуллинның "Тәрәзә" ул мине үземнең бала чагыма алып кайта Ильяс. Туган як дигәндә күз алдымда йортыбызның бер тәрәзәсе. Урам якка карый торганы. Ачылмалысы, зәңгәр рамасы. Малай чактаннан күпме бактым, уфыклардан эзләп, алып батырларның шәүләсен. Хәтеремдә бер мәктәптән кайтып, барлы пиялага күрше кыз исемен яздым. Матур итеп, каушый. Шактый еллар үткәч, ул тәрәзәдә минем өчен иң зур әни, дәү әнинең соңгы тапкыр йөзен күрдем. Пиалага ябышып, фикус гөл янында озатып калды.
min gitkende. Yüzü sarı yaprak kebek idi. Hazır ol yurt küpten yok indi. Terezede savışa xıyalı şekilli küpten şelpereme gelgendir. Тұрған сайын хаман ешірақ көз алдында шул бір дәрежә. Зәңгәр күл фонында турғайлар қатында. Диңгез тыманлары ішінде де, қырларда хәрәшәләр үстінде де. Хаман да шул туған йортның дәрежәсе. Урам яққа қарай тұрғаны ашылмалысы зәңгәр. Ramlası. Aferin Aydar abi. Her birimiz de şol tuğan negizde bizning terezesini sağını bir yaşay ömür boyu. Aydar abi, sizge kişilerde neydi sıfatlarını kabul ettiği kıyın? Hem ne için? Birinciden məğayin durfalık. Durfalık. Ol durfalıkka bir köve bir kere Terbiyesizlik. Terbiyesizlik. Mana şunun için ol biteli aytmay, mana yukarı bilim alan kişi terbiyeli kişi dip. Andaylarda bir köp şiri tabiattan kişinin bek yumuşak köngeli bola. Çünkü min kişinin köngülünde en birinci yaşarga teyiş izgilik. Mana o izgi aybirlerge min nerseni kirdim. İzgi aybirlerge min kirdim birinciden özünün tuğan jeringni, tuğan tufrağını, senin tuğanlarına, eti enine qarata bulgan münasebetin, senin balalarga qarata bulgan münasebetin, senin özün bile bir geçlegen hizmetteşlerine qarata bulgan hürmetin hem münasebetin. Ol bigrekte bizim ülkede bek yaşağıla, çünkü sen eğer de özünün koridorunu görüp, onun tiresindeki bütün eybirini itkar ite barasın iken, min anda kişilerin kabul ite almayayım. Çünkü Rus'ta bir makal var. Дальше своего носа он ничего не видит. Mana bu eybir bek zor eybir. O kızganışka karşı bizim bir köp yaş sanat kişilerinde hem jırşılarımızda şoğula. Bu narsa bile beylenişini bularının özlerinin ötken tarihlerini bilmev. Sanatı dünyanın ötkenini bilmev. Hem mana şu tiyif derecede terbiye almav. Ama da lakin kişi özüzünde nık terbiyeli ola. Nık terbiyeli ola çünkü bunun için baratik kişide maturlukını görebiliyor. Onu beyali biloguna gerek. Mana bizim sanatı dünyadaki o tamaşaşımızda bir nık çağıla. Çünkü min filarmoninin sanat yeteşkisi olarak kana tugul, mana şu filarmoni sanat konsertler zalında ötken barlık konsertlerini güzellap baram. Min şunda güzellim, nendi jırşıga, nendi tamaşaşı kile. Qaybir jırşılarga kelgen tamaşaçılar mana şunda koridorda sahne tereze tebine urnaşıp, şunda üzerine beyramda uyuşturup turgan tamaşaçı kile. O konsertga mana şunun için kile. Amin kurganim var. Konsertlarda tında almışı, tınap oturgan tamaşaçına. Mana bizge Vasiliy Lanovoy kildi. Mikhail Zilin kildi bizde 100 yaşında. Şunda Rus tamaşaçısı kelip otura. Şiiriyat var. Şiir silav. Tında almay. Şoşu şiirini tınlay. Men bugün mana şoşu bu aybir mene şulayıq bir şey. Bugünkü günde Tatar şiiriyatin, Tatar şairlerin propagandalığı jiteme. Çünkü konsertler sonunda birgine de şairinin konsert bergeni yok. Men ulayım, mana bizim teatrlarımız bek köp. Anda işlevçi aktörlarımız bek köp. Yaşlarımız Tatar sözü konkursu görülüp, uzda laureatlarını bilgiledik. Mana alğa tabi devam ettirmek gerek Tatar sözün. Alğa tabada bunday konkurslar, gala konsertlarımız alğa tabada bulurga değil. Tatar şiiriyetin, Tatar sözün. Onda bizim bir şiiriyet kine tuğul, onda bizim prozada kira, onda bizim meselelerimizde kira, onda bizim ekiyetlerimizde kira, onda bizim balaların mine beyil garizeler kildi, yaş yarımdan alıp %1 yaşka kadar.
амплитуда. Нинди киң безнең шигъриятка тартылган тамашачыбыз. Мин моны ничек әйтәм? Галиәскәр Камал театр актерларына, Карин Тичурин театр актерларына менә шушындый шигъри кичәләр, очрашулар оештыра кирәк. Даими рәвештә алар без студент чакта Мәхмүд Хөсәен Кәләпушкин тарафыннан язучылар йортында оештырыладыр. Җомага көнне бөтен студентлар, театр училище студентлары, педагоги клиенты студентлар шунда җыелып шагыйрьләрне тыңлый торган идек. Мин дә ул кичәләргә ләгәтри. Мин анда Әсхат Хисмәтовны очратканым бик еш булды. Шунда Әсхат миңа мактанып, Айдар, менә минем җырлаганны тыңла дип җырлап та җибәрәдер. Мин анда ай мактыйдыр Әсхат. Аллаһка тәгалә рәхмәте менә әле генә Әсхатның 70 яш юбилеен билгеләп үтте. Шул кадәр матур. Менә шундый кичәләргә җырган кешеләребез безнең бүген мәртәбәле шәхесләр булып өлгереп җиттеләр. Чөнки шул вакытны менә шушына тартылу. Менә мин шушыны әйтәм, безгә әлегә шушы әйберләр җитеп бетми. Айдар абый, күптән түгел генә сезнең зур хезмәтләрегез дөнья күрде. Ул 3 китап томнан торган, онытырга мөмкин түгел дип аталган фольклор җыентыгы һәм шулай ук инде 4 томнан торган җырлар җыентыгыз. Үз иҗатыгыз белән башка кешеләр тормышына сез нәрсә олып килергә телисез? Беләсезме, менә Ильяс беренчедән менә бу онытырга мөмкин түгел җыентыклар. Алар бүген көндә безнең бик күп кенә фольклор ансамбльләренә, бик күп кенә менә шу фольклорга кызыксынган җырчыларыбызга бик зур материал булып тора. Мин моңа ничек килеп кирдем? Чөнки фольклор ансамбле җитәкләргә тотынгач, минем өчен иң төп сорау бу каян тупларга фольклор әсәрләрен. Каян алып мин аларны сәхнәләштерергә тиеш. Һәм мин бу юнәлештә бик нык эшли башладым. Архивларга мендем. Архивта фольклорчыларыбыз тарафыннан җыелган ул материалларның халатын күреп бик каты борчылып төштем. Әмма дә ләкин Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән бүген көндә алар цифрга салынган, алар инде архивка кертелгән. Анда бик күп безнең менә шу архив материаллары. Аларның күбесе архив оцифровать иткәнче, цифрга салганчы минем кулыма килеп ләттеләр. Күбесе минем бүген көндә 1000гә якын, 1000дән артык менә шу фольклор материалым бар. Әмма дә ләкин аларның һәрберсендә сәхнәгә чыгарып булмый. 100-ннән, 200-ннән, 150-сеннән ниндидер бер сәхнәгә минерлек әйберне сайлап алып, аны без сәхнәләштерәбез. Һәм менә шундый сәхнәләштергән әйберләрбез менә шушы 3 томда 150-гә якын булган көндә. Һәм миңа бик күп язалар. Айдар абый, менә шул җырыгызның минусовкасы юкмы, язылган фонограммасы. Бу җырыгызның минусовкасы бездән рәхәтләнеп җырлый. Миндә кайсылары бар, аларны аларга җибәрәм. Һәм менә бүген көндә мин Мәдәният министрлыгы тарафыннан шушындый беләчәгәм, үтенеч беләчәгәм, шушындый җыентыкны булдырырга минусовканы. Флешкадамы аларны рәхәтләндереп, үзсән сәнгатьтә катнашучылар кулларына алырлык булсыннар, куйсыннар да кушылып рәхәтләндереп җырласыннар. Бүген көндә ул практикада бар, һәм бу бик кирәкле. Чынлап та онытырга мөмкин түгел. Ә инде үземнең җыентыкларымны без инде син белән сөйләштек. Мин композитор түгел, Ильяс. Мин бары тик күңел хәләтемне, үземә шигырь туры килә икән минем күңел хәләтемә. Минем күңелемдә шундый җыр туа. Мин утырам да нотага төшерәм. Утырам да җырлыйм, утырам да уйныйм. Аның кай вакыт менә алга таба эшкәрткәннәре дә бик сирәк була. Ул ничек бар шулай кирип кала. Чөнки менә миңа хәтта аптырап, Айдар, ничек инде син Мөдәррис Әгъләмовның шигыренә җыр яздың? Ничек инде Роберт Әхмәтҗановның бу шигыренә җыр язып була? Әмма ул минем күңел хәләтемә туры килде. Һәм аларның кайберләре инде хәзер популяр да, әйтик, мәсәлән, Ак болытны юлдаш итәрим, Илгиз Мөхетдинов тарафыннан җырлана. Искиткеч матур, Алина белә Азат Кәримовлар җырлаган дуэтлар бик популяр. Филүснең җырлары бик популяр булып китте. Безнең ансамбль тарафыннан Тормыш ул серле бер мөгъҗиза, менә Борчылма, менә ул җырлар популяр, мин аларны кайберләре клипларда эшләдем. Менә клиплар аерым бер сөйләшү. Клип дигән әйбер нәрсә ул? Ул клип дигән әйбер бигрәк тә фольклор әсәрләрен менә шушындый кичкенә генә бер кино, бер фильм төшерү. Менә безнең Милли Әһән дигән клипбыз бар. Безнең бар Идел йорт дигән
Ondan soң bizning әле аеруча кыйммәтле Zaman дигән клипыбыз бар. Аеруча кыйммәтле безнең Кара урман. Анда мин Беренче бөтен дөнья сугышында немецлар тарафыннан язылып алган фольклор материалларын яңгыратам. Татар әсирләреннән. Кара урманны җырлыйлар, әсирләр. Минан Илһам абыйга кадәр кем җырлаган икән бу җырны дип уйлыйдым. Илһам абый башкаруында без Кара урманны ишетәбез. Һәм Илһам абыйның бер концертын эшләгәндә, Илһам абый әлвакытны исәни мин нәкъ менә шушы язманы кулланып, аны китереп киттем Илһам абыйның Кара урманына. Zaman, ах син zaman, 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 ник үзгәртмисең син бу татар халкысын, ник татар халкы хан шушындый халәттә яши алга таба аны әйдәүче шундый җыр. Һәм ул җырны отып, аны нидер бер яшь башкарышы, бер яшьтерсе җырлады да. Bizning ансамбльне отып, шул заман җырын менә мин моңа шатланам. Әгәр ансамбль тапкан, менә шушы әйберләр инде үзләренең тормышларын тагын бер кемдер башкаручы да таба икән. Миңа кайвакыт әйтәләр, Айдар абый, ник син үзеңнең менә шу тапкан әйберләрне җырларга рөхсәт? Мин аңа рөхсәт кенә әйтмим, мин шатланам. Шатланам, чөнки мин шуның өчен дә эшлим бит инде. Шуның өчен дә бит инде аны онытырга мөмкин түгел. Ильяс, Фирус, Айдар абый, мин субайдан кәне җырлыйм әле. Җырла Филус. Алай гына түгел, без аны белән концертлардан бергә җырлыйбыз. Мин бары тик рәхмәтле генә. Мин җырлаган җырлар кешенең күңеленә кирип, алар инде икенче тормышларын алалар икән, мин бары тик рәхмәт сезгә егетләр дип әйтәм. Афәрин. Афәрин, алга таба да шулай булса. Әлбәттә. Айдар абый, гомер юлыгызда нинди тормыш кризислары булды? Һәм аларны җиңеп чыгарга сезгә нәрсә ярдәм итте яки кем ярдәм итте? Беләсеңме, менә соңгы елларны Ильяс мин бик күп кайгы хәсрәт кичердем. Мин югалтым үземнең абыйларымны. Минем бер дигән ике олы абыем бар иде. Берсе Марсель Файзрахманов, Арчада егетләр ансамблен булдырып, миңа инде ул менә шушы музыка дөньясына җитәкләп алып килгән олы абыем музыка факультетын бетереп, Арча килиятендә 40 елга кадәр эшләгән. Мәрхүм булды, 69 яшы яңа. Кинәт кенә икенче абыем ул Казанда Тазга строй трестының башлыгы булып эшләде. Бөтен республикабызның районнарына газ кертте. Бик дәрәҗәле кеше иде. Шулай ук 68 яшендә кинәт кенә мәрхүм булды. Менә кичкенә бала, төпчек бала дибез Ильяс. Төпчек балага ни өчен игътибар элегелектән юнәлтелгән булган? Чөнки бик күп кайгы хәсрәт кичерәсе бар төпчек балага. Менә мин 6нчы бала, мин инде әтиемнән 14 яшымда калдым. Аннан соң апаемны озаттым, ул апаемны, әниемне озаттым, ике абыемны озаттым. Инде соңгы хәсрәт борчу булып, минем өчен минем икенче ярты минем күңел җиңүшем булган Халисәмне югалтты, минем карчыгымны. Инде бу әлбәттә менә иҗат кризисына буларның уйгынтысы бик көчле. Алар сине ныгыта да. Сен алга таба яшәргә берникадәр үзең туплыйсың. Үзеңнең күңел халәтеңне таңдаксасың. Ни өчен соңгы елларда минем күңелемнән бик күп җырлар агыла башлады. Алар менә шушы кичерешләрне чагылышы. Чөнки мин шигырьләр укыганда үземнең шушы күңел халәтемә тәңгәл килгән шигырьләрне табам да миндә җыр туа. Менә шуңа күрә әйтәм, алга таба һәрберегезгә дә мин шундай бер үземнең кичкенә генә васиятемне әйтәсем килә. Алга таба да үзегезнең якыннарыгызны саклап, һәр вакытта да җылы мөнәсәбәт белән. Ул гаилә эчендә генә түгел, якын тирәгездә дә бик күп югалтулар булды. Бик күп сәнгать әһелләрне югалттык. Чөнки алар һәрберсе безнең өчен бик кадерле. Шуның өчен мин менә алга таба сезнең һәрберегезгә дә шушы васиятемне, шушы минем сезгә карата әйткән юлламамны күз алдында тотып, гел җылы матур хисләр белән генә яшәргә тырышыгыз бер-беребезгә. Чөнки минем иманым камил, дөньяда матурлык җиңә. Дөньяда яхшы хис җиңә, дөньяда яхшы юнәлеш җиңә. Dünyada bari тик яхшы мөнәсәбәт кенә җиңә. Әгәр дә син нинди дөрфалыкка керәсең икән, син сугышка киләсең, син инде нәрсәңдер бар югалтасың. Син bundan яхшылык белән чыга алмыйсың. Яхшылык белән иман, без моны диндә күрәбез. Дин безне һәр вакытта да яхшылыкка өндәй. Җырларда да чагыламы менә шушы күңел халәте? Чөнки татар җырларында еш кына игътибар итәбез, аңлашылмаучанлык, кайгы, хәсрәт, авырту яки инде күңел халәтенең моңсу чаклары турында җырлар шатлыклы бәйрәмчә җырларга караганда күбрәк ни өчендер. Ә нишләп соң бездә юк бәйрәм турында, күңел халәте күтәренке булган шатлардагы җырларның массасы шушы моңсу җырларга караганда кимрәк? Сез моны үзегез ничә аңлатасыз? Ильяс, менә син татарның үткән тарихына борылып кара.
Менә мин дә шуңа бәйлим аны Айдар абый. Үткән тарихына борылып карада, күпне татар күргән бит иле. бик күп кичерешләр белән узган. Инде мин әйтмим, теге шырларга, ерак гасырларга китеп, якынрак алыйк әле. Шахта җырлары. Чит илгә китеп, Донбасска китүләр. Кайда авыр хезмәт, кайда көч сарыф ителә, кайда югалтулар. Шулык шахтага китәм ул, шулык Целинага китәм. Менә мин бик күп илләрдә җырдым дип әйттем. Кайда гына барсаң да, Польшада да татарлар. Аларында ник киткән? Алар патша гаскәре сафында киткәннәр саклар өчен. Гаяр халык булган татар халкы. Элегелектән гаяр халык. Алар Австралиядә, алар безнең Германиядә, алар безнең Монголиядә, алар безнең Кытайда, бөтен җирдә татар. Татар хәрәкәт иткән, татар үзен саклаган, әмма аны узган юлы гел шатлыктан гына тормаган. Аны узган юлы бик аянычлы, бик күп кичерешләр, хәвеф-хәтәрләр, авыр хисләр һәм алар әлбәттә дә бөтенесе күңел җимешендә, аның җырларында, аның моңнарында чагылган. Шуның өчен мин әйтәм, бүгенге көндә безне үзгәртергә тотындылар. Юк, үзгәрмибез. Татарның үзенең халаты бар, аның күңел кичерешләре бар. Менә шу әһәң, татар әһәңе ул безне сакланырга тиеш, безнең яшәү рәвешебездә дә, ул безнең җырларыбызда да, ул безнең моңнарыбызда да, ул безнең сөйләшүебездә дә, ул безнең бүгенге көндә шулай матур итеп дөнья ижүебездә дә. Чынлап та. Айдар абый, балаларыгызның һәм оныкларыгызның нинди музыка тыңлавы белән кызыксынасызмы? Фикер алышу өчен гомуми уртак темалар бармы? Ильяс, беренчедән, алар үз гаиләләре, мен аларга инде бабай. Бабай, минем халатым, минем тышкы кыяфәтем, минем фикер йөртүем, минем бүгенге татар дөньясында, татар сәнгатендә тоткан дәрәҗәм, күтәренкелегендә минем алар өчен инде кыйбла. Ул безнең минем гаиләмдә дә шулай. Әтием укытучы, әнием укытучы. Әниемнең бер сүзе бар иде. Кемнең капкасыннан чыгып киткәнеңне онытма, улым. Кем капкасына, чөнки син җаваплы, син укытучы, укытучыны ул вакытта иш китмәле яның дәрәҗәсе, авыл халкында укытучы баласы. Син инде бернинди хилафлык эшләргә синең хакың юк. Һәм минем балаларымда да шу шәйбер. Сез Айдар Файз Рахмановның дәвамчылары. Сезнең бабагыз менә җырчы кеше. Бабагыз кебек җырчы булыгыз. Бабагыз сезнең музыкант. Бабагыз кебек уйный белегез музыка кыраларда. Минем Ирхан улым хәзер шалтырып бөтен барабаннарда кагыла. Мине туган көн белән барабаннар ашагына котлый. Бабай, туган көнең белән сине чаба, поезд чаба. Шуңа ул миңа барабаннарда уйнап миңа котлау җибәрә. Менә бу аларның шушы дөньяга килеп керүләре. Матур дөньяга. Шулай булсын. Амин, миңа аларның безнең халкыбызга файдалы шәхесләр булып үсеп җитүләрен күргән насыйп итсә Ильяс. Амин, Айдар абый, чынлап та балаларда һәм оныкларда безнең киләчәк, киләчәк дигәнбез икән, тапшыруыбызның соңгы соравына да күчик Айдар абый. Татар музыкасына һәм җырына сез нәрсә алып килергә телисез? Шулай да. Мин берәйбер дә алып килергә теләмим, чөнки Ильяс мине дә алып килгән аны. Мин бары тик менә шушы алып килгән юнәлешемне, алып килгән җырларымны, алып килгән татар әһәңен саклау өстендә генә эшлим. Һәм аларның хезмәт итүен телисез. Әгәр дә халкым шушы хезмәтләргә мөрәҗәгать итә икән, халкым шушы минем күргән эшемне бәяли ала икән, ул бәяләү концертларда алкышлар аша. Ул мин инде дәүләт күләменнән әйтәм бит, менә син тапшырына башлаганда да мине санап киттең дә, миңа тыр башкына ясы калган инде. Шуның өчен мин бик зур рәхмәтле, менә тагын бер кабатлап әйтәм, чөнки кешегә ниндидер дәрәҗәгә җитү өчен аңа мөмкинчелекләр тудыру кирәк. Ул мөмкинчелекләр миңа һәр вакытта да тудырылды. Ул безнең Рөстәм Нургалиев тарафыннан да тудырылды, президент. Ул безнең мәдәният министрлары тарафыннан да тудырылды. Ул инде менә мин бүгенге көндә Габдулла Тукай филармониясендә эшлим икән, ул безнең җитәкче Казым Назир улы Нуруллин тарафыннан да тудырылды. Һәм мин шушы әйберне булдырырга, тудырырга тырышам минем ансамблендә эшләгән яшьләргә дә. Аларга да минем шушы ярдәмем булсын. Мин аларга гел күз аллап тотам. Аларга дөрес юнәлеш бирәм торам. Һәм бүгенге безнең белән аралашкан тамашачыга мин алга таба да безгә
менә шушылай эфир ашамы, турыдан-туры концертларда очрашырга, беребезнең күзләренә карап, менә шушындый матур сүзләр әйтергә. Һәм инде бүгенге тапшыруны төгәлләп мин Ильяска бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Ильяс, без синең белән бик күп мәсьәләләрне бүген ашып салдык тамашачы алдында. Монда инде уйлыйм, күңелдә булган бөтен әйберендә ачыктан ачык булса да әйтеп бетермим. Кемдәдер инде сораулар туган икән, сез аны безгә турыдан-туры мөрәҗәгать итеп яза аласыз. Ильяскамы, миңамы, һәм гомумән Мәйдан каналына. Чөнки Мәйдан дигән сүз ул мәйдан, ул киң. Минем Мәйдан дип әйтү белән Сабантуй мәйданы күз алдыма килә. Менә Мәйданда Мәйдан каналының кулашы шушылай киң булсын. Алга таба Ильяс. Сезгә тагын да күп тамашачыны яуларга насип булсын. Чөнки җырларыбыз, моңларыбыз, татарлыгыбыз сезнең Мәйдан аша башка мәйданнарга барып йөрер. Biz rəhmət Aydar abi. İşənliklə. Assalamu alaykum. Rəhmət aşıqdan aşağı gəlmək üçün. Тапшыруны төшерүдә күрсәткән ярдәме өчен Абдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясенә рәхмәтебезне белдерәбез.